Үз эшен башлаган фермерларга дәүләт ярдәме булгангамы, җирлегебездә үз эшен ачып җибәрүчеләр саны арта бара. Райондашыбыз Эльмира Миргазизова 1,5 миллион сум грант тотып теплица ачкан. Дәүләт биргән акча хисабына теплица төзелгән. Аның мәйданы 1000 квадрат метр тәшкил итә. Бүген аларда кыяр, помидор, чәчәк рассадалар үсә. Үз эшен башлаган фермерларга дәүләт ярдәм күрсәтә. 2018 елда мин дә 1,5 миллион грант алдым. Һәм менә шулай теплицалар ачып җибәрергә уйладык. Монда кыяр, помидор үстерәбез. Шулай ук кыяр, помидор рассадасы. Менә бу үстерелгән яшелчәләр кайда реализацияләнә? Мөслим кибетләренә сдавать итәбез. Аннан килеп алалар теплицадан. Грант акчасын Эльмира 2018 елда ата. Теплица төзелешен тимерче Игорь Бубеков башкарган. Беренче үсенте сөенчек булган. Ул теплицага быелның 6 гыйнварында утыртылган. Безнең туганыбыз шулай зур теплица ачып җибәрде. Бер генә кеше эшли торган түгел инде ул. Бүтән гаилә белән ярдәм итәбез. Планнар бар. Менә быел бераз экспериментка чәчәкләр утырттык, чәчәк рассадалары реализовать иттек. Бар инде планнар зур. Теплицаның тагын өстәмә 3000 квадрат метр мәйданы бар. Эльмира әлеге мәйданда алга таба күпләп сөенчек, җиләкләр утыртырга планлаштыра. Теплицада кирәк кеше кыяр, помидор үсентеләре дә бар. Кыяр, помидорлар җитешкәч, алар районыбыз кибетләренә реализацияләнә. Сусыл булып пешкән кыярларны инде бүген Минзәлә һәм Сарман районнары кибетләре сатып ала икән. Муслимда менә шундый теплица ачылган. Менә монда помидор үстерәләр, кыяр үстерәләр. Чәчәкләр монда күпме. Пожалуйста, килегез, алыгыз. Күп кеше монда бит күп кеше килә бит. Күп кеше белән кыярга күп килә кеше. Рассадага күп. Из-за этого кирәк ул. Теплицада 3 кеше үзенә эш урыннары тапкан. Мөслимнең кирпеч заводы артында урнашкан ул. Байтак еллар элек Георгий Пескунов ачкан теплица халыкка хезмәт күрсәткән иде. Георгий абыйның кыярларын яратып ашаганым әле дә истә. Эльмираның теплицасы да халыкны сыйфатлы һәм экологик яшелчә белән сөендерер булай булса. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.